Мен сені қарап тұрамын, бұл менің ирем. Мен оның білен бірге кадрда. Бұл сен әзір ме? Не істер сөйлеймін деген. Сәлем жамағат. Сіз өзіңіздің қойда екендігіңізді білесіз. Бүгін техник видео болмайшақ, бүгін саяхат болмайшақ. Бүгін біз Үйде? Біз бүгін подкаст яздырға болдық. Неге подкаст яздырға болдық? Çünkü соңғы арада бик популярлашып кетті ғой. Бигеректе тотарлар арасында. Сын болса да. Сын болса да, қоясын болса да. Мына пигім бар қазір. Кіші бейінде өздерінің ақылы фикірлерін дейді, анда ортақлаша, шоңа көре біздің светлі головаларының ақылы фикірлерін естімей қалса, татар халқы бек зор жоғалтулар кешерір деп ойлағайын. Шоңа көре яздырабыз. Кіші бейінде өздерін таныштырып кетелер баштайын. Кім екендерін. Ейді? Біз бір-бірімізді білеміз, бізді білмейлердір. Қысқасы, мен Ғазиз туған елім деген кебек. Бұл менің тұрмышқа мен әрдайым яқшылықлар вә изгіліктер қылмыш иптешім. Мен алқайлы мақтай алмаймын. Қысқасы, мен Ғазиз. Мен Зәрбиназ. Біз подкаст яздырға болдық. Неге яздырға болдық? Çünkü бұл бек популяр, бұл бек керек әйбір. Һәм татарлар айтканымша, біздің фикірімізді ишетмесе, бек зор юғалтулар кешірешек. Жоңа көре біз мұны бұлдыра алмаймыз. Шоңа подкаст яздырабыз. Подкастың біздің бірнеше темасы бар. Мен алардың бірісінде айтмайым, һәм шының бірісі ол татар халық ашлары. Һәм ғымымен, халық ашлары, һәм ашлары. Ғымымен. Çünkü татар халық ашларына етсек, сөйлешсек, мені шығарып аташқылар Татарстаннан шындық. Ник біз мұны сайдарға болдық ғымымен, татар халық ашларын. Ник сөйлешерге болдық. Сен қойшан соңғы топ қарашады, татар халық ашлары? Татар халық ашларына нәрсе кере біздің? Оша еме, тұқма шашы. Беліш, үшпішмақ. Үшпішмақны мен әрі көптен төгілген ашадан бір ой ярым әлік, әне алды. Әне алды да, мен күштен әжеттіріп бейді, мен аны күшке ашадым. Яғни сен жоны соңғы топ қарашын? Біз кеше соңғы топ қарашадық, татар халық ашын. Құймақ. Құймақ, мына құймақны қорға кере, ол ұрысса да бар бет, ол ақылайды деген әйбір. Татар халық ашымысың. Аны білмеймін, мен мына курс өздім. Специалист. Сен специалист? Мында деген не керек? Специалист түгілейінді. Татар халық ашылары бойынша шынды курс бар. Бізге мұның үшін төлемеділер. Бізге бірнейінде мұнда істке олын ашақ брендларының бірсі де бізге бірнейінде де оқша бермеділер. Неше? Девам етсің. Ерір. Һәм шушы татар халық ашлары арасында құймақ бар, алайда по-татарски деп жазылған анда. Қолын теге қылмақлы қомырда екейінді дрожжи, шүпре солып пішіріле тұрған. Қобарған. Ғымымен алғанда ол беден татарны қығына түгіл. Ғына түгіл. да бар беден. Халық ашы. Біз өйткені біші экспертлар түгіл. Мені шушы курсқа таянсақ, енді біз кеше ашадық. Ғымымен неге біз татар халық ашлары турында сөйлешерге болдық. Çünkü шахсан менің үшін бұл триггерный тема. Аны турында сөйлеп ашасаң, мен нете башым, қыза башлы менде. Бигерәкте бірәсі мақтаса, міне татар халық ашлары шындай әйбәт, шындай шәп. Аны ашап туеп болмай дейсің. Онда теге вставка керек. Татар халық ашлары. Мектемлі һәм файдалы. Мен мында сағат бұзылғай башлады, бітті. Біздің вақыт шон бірін тамамлайбыз. Бұл менің үшін бек триггерный тема бұл. Өткенімше мен женім шыға башлы, шылай тұрып сөйлеселер. Çünkü шәхсән мен өзім татар халық ашларын яратмайым. Бәлки мен қайрантерлер мұндай. Антирейтинг. Әйді 5. Топ номер 1 яратмаған әйбір ме? Әйе. 5 яратмаған әйбір. Ең біріншісі гүбәдие. Гүбәдие капиталына. Çünkü біріншіден анда жүзім әйме, анда құрылған желек жейміш. Мен араның бірісінде яратмайым, бігіретті қора жейміш. Мендер коптильныйдан шыққан бір кебек құрып өткен темішінді янымдық жеті төзерлік түгіл. Әменде дүгі білән мұна жол езімді бірге бұташтырулары менің әлденшіктігі диссонанс оята дейміз. Онда юмырқа да бар әлі? Юмырқа да бар? Сорысы. Сорысы да бар. Суғанда салып жіберсен шында турап істіне. Мен сән көбірек айтам, аны хәтта ит білән жасайлар екен гүбәдияны. Һәм езім білән. Әйе. Бұл мен анені қатырлайсам, менің бір видеода
тамағында бүйтіп алдым Қыстыбай. Қыстыбайға анда ит қойғандар, повидлы салғандар, шындай баллы, татлы. Ол повидлы түгел, ол кисло-сладкий соус. Қысқасы ол татлы еді, баллы еді ол. Баллы да, татлы да, бүтінісі бірге, һәм шуны ит белән бірге туғылағаннар әме, һәм шуны хәтлі теге бір-бірсі белән буташтырғачтан әллән инде хисләр уята ул. Ит бит инде тузы булырга тиеш, ләкин ул баллы. Баллы икән, демәк ул итле булырга тиеш түгел. Һәм теге ашаган вакытта ул сиңа йота алмыйсың, инде күңелең булганы. Менә гүбәдәгә дә шундыйрак хисләр уята миндә. Дөге ул тузы булырга тиеш, минемчә. Йөзем баллы, шуңа күрә шундый каршылыкка керә инде алар. Бу топ номер 1, беренче урында бу. Икенче урында мөгаен бәлештер ул. Бәлеш, ник? Чөнки элек-электән бәлешне ясаганнар, алганнар бит инде. Бер калҗа ит, аның сеңере дә бар, аның майы да бар бигрәк тә, ите дә бар инде берашында. Тураганнар да Оптомилахи. Оптомилахи ничек? Сен ашаганда килеп чыганда бәрәңгедән айырып булмый торган бер май кисәге, кабасың, авызыңда май йөзеп йөри дигәндә монда шулай күңелне булгата. Инде сен каптың да кебегәме, ул бит әле проблема нәрсәдә бәлеш ашаганда. Син бәлешне әйткәнчә бер үзең генә ашамыйсың анда, әйләнә тирәдә кешеләр күп. Авызыңа каптың да кире кыра алмыйсың бит инде. Йотырга мәҗбүр буласың сен. Шуңа күрә теге йоткан вакытта да әллә ничек үтә алмыйча күңелне булгата. Өченче урында шуның бәләкәй туганы эшпешмак. Шулай ук майлы иттән булсын. Шулай ук аның төп проблемасы итенең майлылыгы. 4-нче урынга нәрсәне куйырга икән? 4-нче урынга мөгаен шул тәкәдерме? Бәрәңге тәкәсе. Бәрәңге тәкәсе. Ул бит инде итсез. Монда ит проблемасы гомумән төшә, ләкин икенче проблема барлыкка килә. Бу камыр һәм бәрәңге. Бүтән бер-бердә юк. Әле ул коры. Һәм ул үтми. Һәм аны берәр нинди сөт белән, айран белән ашарга кирәк, төрекләр кебек. 5-нче урынга, нәрсә шәпәләргә икән 5-нче урынга? Нәрсәләр бар безнең анда? Өлеш. Өлеш красавчик. Тавыклы өлеш. Тавыклы өлеш. Чөнки аның ите юк. Бер көнне подстав. Бер көнне подстав булды, конечно, безнең бер кафеда без өлеш алдык, карап тормадык нинди иттән икән, анарга нәрсә салганнар иде, туралган. Шулай ук сеңерле, майлы сыер ите. Мин аны ашамадым, син генә ашадың. Мин аны йотмадым. Ник син нәрсәсе ашамадың? Менә син бәлеш яратасың бит. Мин бәлеш яратам. Шулай ук майсыз булса, әгәр дә миңа кушсалар бәлешкә ит турарга, яки эчпишмакка ит турарга, мин аны максималь чистарта идем. Бу кайбер кешеләргә ошамый да, әлбәттә, минем итне шулай чистартып утыру, мәй алдан. Калдык пыстыклар күп була. Шикелеш, әйе, калдык пыстыклар да күп була, ну, ни дә үзгәрә бит инде. Күләме дә үзгәрә. Әгәр минем кулыма эләксә, чи ит кисәге, мин анда май калдырмыйм гадәттә. Шул майлы иттән пешерелгән бәлеш булса, өлеш булса, мин аны ашый алмыйм. Ярайды, теге элекке сорауга янынан кайтып, 5-нче урынга нәрсәне куябыз дигән. Шәкшәк, бавырсак бар безнең. Алар бит инде татлылар. Татлыларга гадәттә минем аның дәвам юк инде. Татлы булса, мин аны ашый алам. Бердән-бер ни проблема, шәкшәк ашаганда, шәкшәкне бит инде аны майда пешерәләр. Майда әйләнә пешә ул, йөзеп. Һәм теге шенә май туплый да, аннарысын кире килә башлый. Бик күп ашаса аны. Аны күп ашарга ярамый. Сорун койный. Койный башлый. Анда теге шамасын белеп кенә ашарга кирәк. Тондырып булмый анда 1-2 килограмм. Тукма шашы бар әле безнең. Тукма шашы. Менә аны 5-нче урынга куйып була. Ләкин ул берәр нәрсә белән булса, өлеш белән булса. Әгәр без аерым гына алсак, ул ризыкны тукма шашын аны 5-нче урынга куям мин һичшиксез. Аның туксызлыгы аркасында. Аны ашап туеп булмаганлыгы аркасында әгәр дә берәр нәрсә белән булса, мисалы өчен шул өлеш белән булса, менә кафеларда бирәләр, әмәт туй вакытында. Нормаль керә. Һичшиксез әгәр дә бергә булса, 5-нче урыннан төшеп китәчәк, бүтәне алачак. Әгәр дә үзе генә аерым гына булса, шул тукмачлык аш булачак. Бит. Син яратам дидең. Мин яратам, ләкин бүтәнесен түгел. Анарга бит әле нәрсәләр тыгалар ит урынына куйыр. Юк, менә стандарт. Ишәк пирожкилары, мәсәлән. Ишәк бәлешләре. Син пешерәләр. Бер тапкыр булса да ишәк бәлешле татар халыгы аша. Ишәк бәлеше ашаган юк, ләкин без дип инде мин алдан сораштыру оештырган идем. Безнең 5 подписчигым арасында. Шулардан җавап килде һәм анда ишәк бәлеше ашаган кешеләр бар.
Бу теге Мен теге теоретически- Аташаган кеше дигән кебек. Теорияда андай бәлешнең барлыгын белә торып та мин IT рейтингка беренчегә менә шул эчәк булган әйберләрне куяр идем. Ну, ул деликатес санала инде аңлау. Ничек син ашамый торып, аны беренче урынга куя аласың? Но аның исен үк мин Өнемисең. өнемим. Юк, бик кызыклы әйбер ул. Менә кайчактагы әйберне үтәләр чыгаралар әйме, исенсең шуңа хәтле күңел кайтаргач бер әйбер кебек тоела ул. Ашап карыйсың, ничектер бүтән тәмнәр белән бергә катышмыйсың, нормаль керә башлый. Нәрсә ул мәсәлән? Төркиядә, мисал өчен, ниләр бирәләр? Теге шул кебаб. Аны бит чыгарганда да шундый мощный сарык исе килә бит инде. Ашый башлыйсың, аны сарык кайчак сарык тәме килә анардан, кайчак сарык тәме гомумән килмәй анардан. Никтер шулай. Соң төрекләр бит инде бөтен кебабларына да сарык ите кушалар булып чыкты. Белмим, әйтә алмыйм түгел. Бөтен Төркиядә бөтен кебабларны ашаган юк, но күпчелек куша дип аңладым. Нигә кушалар? Чөнки теге тана итен бераз үз бәясен төшерер өчен инде. Анда да сарык ите кушмыйлар, анда сарык шәй кушалар диләр. Һәм сез уңайны менә шәкне яратмыйм дисәң, мин дә шәк яратмыйм дип уйлыйм. Мин ашаган юк аны. Ие. Но менә люләгә буташтырып җибәрсәләр, нормаль керә. Шуңа белеп, әгәр мен буташтырасы Монда килә икән, дисклеймер килә. Бер нәрсәгә бутап җибәрсен. Эшәкме, анда бавырмы, биерме, бүтәкә булсын. Әгәр сез бу видеоны карар алдыннан ашап утырасыз икән, юкка куеп торыгыз бигрәк тә беренче кисәгендә. Һәм гомумән мин әйтмәдем, нигә мин татар халыкларын яратмыйм дидем, мин яратмыйм мин аларны. Ие. Төп ике сәбәбе бар аның. Беренчесе, минем өчен татар халык ашлары ул туклыклы аш түгел. Мин аның туклыклыгы җитми. Мин аны ашыйм, һәм минем аннан 1-2 сәгатьтән максимум инде яңадан ашыйсы килә, бүре кебек улап йөрим мин. Мин эчемдә быгырдый, улый башлый. Шуңа минем туклыклыгы җитмәү сәбәпле яратмыйм беренчесе, икенчесе аның бер төрлелеге. Нинди генә татар халык ашын алсаң да 3 ингредиенттан тора. Камыр, бәрәңге, ит. Балсызлары. Балсызлар, балсызда инде камыр. Камыр, бал, камыр, шикәр. Камыр, Май. яки бәрәңге ул бал түгел инде. Шул менә бәлеш, камыр, ит, бәрәңге. Ни? Эшбешмәк камыр, ит, бәрәңге. Манты, камыр, ит, бәрәңге. Пилмән, камыр. Пилмән дә безнеке түгел булай ансы. Кемнеке соң? Мариларныкы. Мариларныкы. Марилар да безгә якын димәк. Косяк ягыннан. Ялгышмасам шулай. Инде төзәтеп куярбыз. Ялгыш булса. Һәм гомумән бөтен ниләрне алсаң да шул тәкә, шул пәрәмәш, кыстыбый. Пәрәмәш белән кыстыбый нәрсә белән аерыла? Пәрәмәш белән кыстыбый нәрсәсе белән аерыла? Формасы белән. Нәрсә белән? Формасы белән. Пәрәмәшкә гадәттә итле фарш кушалар. Һәм ул формасы буенча хәтерләтә өлешне. Ләкин өлеш кебек теге өстен бәлеш кебек нитмиләр инде, бөкмиләр. Шулай өскә таба. Никтер пәрәмәш дип. Соң кыстыбыйда бит инде бәрәңге генә безнең. Син Менә мин Ширмешән ягыннан бит инде әйтәйме? Ие. Менә Ширмешән апа безнең Ширмешәндә яшәүче апа. Ие. Безгә пәрәмәш ясый, пәрәмәш диде ул. кыстыбыйнымы? Ну кыстыбый дип аңлыйм инде мин, ләкин формасы гына ни иде аның? Шакмак иде, шакмак. Формасы гына шакмак иде. Кыстыбый бит инде ул ярым ай кебек бит инде, içinde бәрәңге, шулай бөгеп тыгылган. Аны якмышта диләр әле һәм күзикмәктә дигән вариантлары бар монда. Бәлки ул менә шул пәрәмәш диде ул. Пәрәмәш әзерләдем диде. Ягъни Конверт кебек менә шулай бүкле иде, ул шакмак кебек килеп чыга иде, аны тутырга уңай иде. Мин аңладым, бездә беләсеңме ничек әйтәләр моны? Кәкәш. Кәкәш. Әгәр конверт формасында һәм өстенә бәрәңге пюресе, изелгән бәрәңге салынган булса, конверт итеп нишләгән? Ул бит булай гына нәзик кенә сыланмаган инде, нормаль тутырылган теге. Ну, айсылы. Әйе, кыстыбыйдагы кебек инде, ну, былай әйтүем инде шулай, ягылган дип әйтүем. Һәм конверт кебек бөгелгән булса, шундый квадрат формада, кәкәш. Менә сездән бер 25 километр оскарак төшсәң, әйме төньяк карап. Ни? Онда инде кыстыбый. Кыстыбый пәрәмәш. Кызык. Ул кешесеннән торадыр, бәлки ул берәр бүтән җирдә яшәп алганда шулай итеп сеңеп калгандыр аңа һәм ул үзе дә ялгышып шулай әйтәдер аны. Мин беләм, Чүпрәле якларында шулай кәкәш дия торган бер кызны.
Şüphrelip koyda biz koyda. Şüphreli bitin onda da mişerler. Onda da mişerler iyi. Yorar. Ну, gübediye bizim mında bütün üstünden ayrıla sostavı boyunca. Da холодильникта нәрсе var. Gübediye ol iskerme. Gübediye ol niktir iskerme bulup tura. Anda şınıpta anda dügü koyandır kelip çıkan emi Kıtaylardan. Anda tundurganlar yüzümün, tundurganlar anda qora jeymişin, qolgan jeymişin degендей. Bu gübediye men anlawımça bu indi beyram vaqtında, toy vaqtında misal üçün. Tabınga шығарыла тұрған эксклюзивный материал. Аны ел бойы жиғандар да баштан ингредиентларын онларына пішіргендер да. Анда да құрт істелдер. Анда құрт бар. Аны айрым әзірлерге керек. Қыздыра пішіріп. 6-7 сағат бойы қыздырылған ірімшік. Әзірек те қыздырылған мүмкін. Гүбәдияге не орысаймыш не повезло. Бірінші орын яғылай. Хоты татар халық ашында ең бірінші орын. Менә ул құрт недооцененный әйбер кебек инде. Барыбер, әу? Неге недооцененный? Ну, біз бит аны гүбәдия составында гына көбісінше білеміз. Ул шуның составында гына яшей, менә құрт деген әйбер. Айырым ашый торган аны кешеләр бар микән менә яратып? Мин үзем яратам. Айырым ашарга. Гүбәдия составында да яратам. Мен бит инде эшкә алып барам, көн сайын диярлек иремшек. Иремшекне теге куертылган сөт белән сгущенка белән тугылыйм да, шулай ашыйм. Ул корт бит инде шулай ук иремшек һәм аңа шикәр кушалардыр бит инде. Һәм пешергән вакытта ул шундый көрән төсмергә керә. Теге шикәр карамельләшә инде. Шулай дип аңлыйм. Иремшекне үзендә дә бар инде әзрәк. Мисал, шикәрме? Ие. Да бар бер стилер бит инде. Бәлки минем кыздырганым юк үземнең. Мин әзер генә алам. Ну, мин моны төгәл белмәсәм дә шулай дип уйлыйм, чөнки иремшекне кыздырасыңмы, тагын кайнатасыңмы, ул андый көрән төскә керми инде. Кидермәсәң, һәм бигрәк тә аның тәме үзгәрмәй, хәтле балга минемчә. Аңа стилердер инде шикәр. Шикәр стилер дә ул теге шикәр көрәнләнә бит ул кыздыргачтан. Карамельләшә. Bu Şef. Менә син әйттең, бәйләнеп бетмәгән әйбер дип. Чынлап та, әгәр дә менә мин шундыйны алып барсам, теге куертылган сөт белән ашау урынлашына ашасам, бәлки миңа күбрәк ошар иде ул, бәлки. Аның бәясе күбрәк. Синең аерым ашаганың юкмы аны? Кортнымы? Бар. Ошамыймы? Нормально кирде кебек тә. Нормально кирде, нормально чыкты, но теге гашык булмады инде миңа. Құрт буенча бер аңлап бетермәгәндер. Бер фикер язганнар иде безгә. Сен ниләрне укыйм дигән идең? Әйе. Син бит инде сораштыру оештырдың. Нәрсә бит? Кемнәр татар халык ашлар, менә татарлар арасында кемнәр татар халык ашлары ашамый яки инде ашарга яратмый? Бар бит инде ашамаучылар һәм яратмаучылар. Ашамаучылар теге кемгәдер ул ярамый мәсәлән. Кемнедер мөмкинлеге юк, Төркиядә яшәйме мисал өчен. Пешермиләр, гомумән андай булыр. Алай да булырга мөмкин, сәламәтлек ягыннан да булырга мөмкин. Кемдер анда глютенсыз, шикәрсез. Яңа җаваплар килде. Яңа җаваплар килде. Башлык яратмый торган. 5. Хәзер саныйбыз. 1 2 Рәфидә язам дигән иде, язмады. 3 4 5 Әйтәсең, эшләмисең. 5 6 тукта. Юк, 5. Шунлап әйткән 5 җавап килде. Әйдә, укып кит. Без теге әйттек инде берсендә. Ни без осуждать ничек була? Без гаепләмибез беркемне. Без беркемне дә гаепләмибез, без 100% анонимлык аларга. Эштән гаеплибез. Юк, без аларны аңлыйбыз һәм кабул итәбез. Димәк, безнең антирейтингта Газиз Фәритовичныкы кебек үк Гүбәдия. Син ни рейтинг төзергә куштыңмы? Мин рейтинг төзергә кушмадым. Мин алардан сорадым, аларның иң яратмаган ризыклары. Яратмаучылар арасында менә Гүбәдия диючеләр бик күп булды. Һәм нигә менә Гүбәдия? Бер ханым безгә язды. Гүбәдиягә битараф идем, әмма эмиграция мине үзгәртте. Әлегә укып чыгам. Укып чыгам. Аннары китәрбез инде. Сөйләшеп алга таба. Шәйнәп. Гүбәдияне бөтенләй яратмый идем. Берсендә тапшыру төшергәндә кадрда ашарга кирәк иде. Ашадым инде, ләкин мәхәббәт уянмады. Аннары инде кайнанасына кунакка баргач, бу кыз яза, шунда кунакка килдек.
Мен ризықта ғымымен бек сайлана тұрған кіші гүмбе де яратмайм, тағын недір ошамадым енді шунда. Шейге барып жеткенше күбей бірден бош тартылды, ә ол шейге гүбе де пішірді. Булашақ келін бигірек күйсіз деймесін үшін ошадым енді. Ә ол шунды тәмлі пішірі ана. Шундан берлі ошай башладым. Бұл антирейтинг түгіл, бұл керісінше бет енді мәхаббат тарихы бұл, love story. Бұл love story гүбе деге. Бәлкі сенің әлі love story yazılмадыр. Ошап қараған бар бет? Не зашло? Сен ошамадың. Мен пішірдім, сен ошамадың. Сен пішірдің, мен ошамадың. Мәңгілік кейсті қолдырашақ, бір 60 ешті келіп шығашақ. Міне, сен ошамаған егенді 40 ел еліктіп. Девам етебіз. Бұл шулық тұташ ханым яза. Тутырма яратмыйм әле, сәбәбен дә аңлата алмыйм. Менә ошап караган бар инде, аны да тик күңелгә ятмады. Холодец белән вайплары бер деймсең. Гүбәдәнеме? Юк, бу тутырма. Тутырма. Без дәвам итәбез инде, башка яратмый торган ризыклар. Тутырма нәрсә икән әйтсәң? Тутырма ул аңлавымча, ишәкнең теге тышы була бит инде, ишәкне юалар һәм аның эченә тутыралар. Итме? Итне менә турап тутыралар микән, әллә фарш иттереп чыгарып тутыралар микән ансын? Кем ничектер инде аның технологиясы чынлыкта. Якынча шулай, анары аны пешерәләр суда. Бу суда пешерә бөтенләй бомба була инде бу. Бу теге колбасаның бик ни варианты инде. Иң гади варианты. Иң гади примитив варианты. Нисез тәмләткечләрсез. Юк, бәлки тәмләткечләр кушыладыр инде анда. Мин булай технологиясын суда пешерәсең икән, ул бит суга чыгып бетә бит инде. Аның эчендә нәрсә генә кала инде. Аны кыздырып. Менә мисал өчен шул аш пешергәндә, аш пешергәндә суга сөяк саласың бит инде, ит саласың. Итен ашыйсың, суда пешкән ит бит инде кыздырылган ит белән бер тигез түгел бит инде. Кыздырылган иткә анда тәмләткечләр кушасың, саласың, кыздырасың, майда пешә. Күпкә җитрәк бит инде аның тәме. Суда пешкән итнең тәме аның хәтле түгел, бәрелеп тормый. Аны күбесенчә тәме өчен түгел бит инде, файда өчен ашыйлар. Аксым чыганага күбрәк булсын өчен, зыяны әзрәк булсын өчен кыздырмыйлар. Тутырманы. Юк, мин гомумән кыздырган һәм кыздырманы. Нәрсәгә әйтмәкче булам, менә тутырманың мин шамалыйм, мин ашаган юк аны. Тутырманың тәме ниндирәк икән, шамалыйсы килә минем. Әгәр дә ул суда гына пешкән нәрсә икән, гади фаршны суда пешереп карасаң, ул әле ит кисәге исән чакта, әле ул нормаль пешкән җиктер суда таралып бит. Әйдә сорыйбыз. Говоритедан. Говорите, хәртә сөйләтим дә, менә фаршка әйләндерсәң, җиктер аның суга бөтен матдәләре таралып бит ахрысы, һәм ниндидер тимир тәме килә башлый ул иттән. Су тәме килә башлый. Һәм тутырма миңа дисә бик әбәдән әйбер түгел, искитәрлек тәм буенча. Шуңа яратмадыр әйдә. Тутырма рецепт. Сыер ите, желудки куриные. Бүтәкәй. Бүтәкәй. Сердечки куриные. Йөрәге. Нәрсә бар шуны тутырганнар? Тауык бауыры. Дүгедә кушканнар һәм суган. Һәм төрле тәмләткечләр. Бу беләсеңме, мал суйганда гадәттә тавыкларны япмаган булсаң, шунда йөриләр инде алар шуқып, шунда берсен тотканнар да инде әйдә китте алайса дигәннәр да, аны да тураклаганнар. Но менә бу беренче рецептта язган бу ниндидер бик ни. Үзенчәлекле рецепт. Кай вакыт пеши итендә. Тутырма ниндидер бер комбинация, но син моны ни әйттең, теге составын әйттең, ничек пешерәләр? Менә хәзер шунда дәвам итәбез. Монда әзерлиләр ишәкне, шунда тутырыр өчен әйберләрне, ит тарткыч аша уздыралар. Бөтен Уздыралар. Кыздыралар? Юк, уздыралар менә шушы ит тарткыч аша суганын кушып, башка әйберләрен кушып. Кемнәрдер ашап та карый. Шул вакытта. Так, чыгардылар фарш. Һәм шунда фарш тутыралар. Аннан соң бүтәкәсеннән. Әле аларның бөтенсен юк инде тауык бүтәкәсе монда эченә тутырыла торган әйберләр составына керә. Эчәккә тутыралар барысында колбаса кебек. Менә шуны шушы фаршны тутыралар да, аннан соң кайнатып алалар суда. Монда рус телендә язган, мин татарча тәрҗемә итеп барам инде шуңа күргән. GPT. GPT монда дихайд. 40 минут тирәсе кайнатыла диелгән, аннан соң кыздырып алалар. Кайнатканнан соң кыздыралар. До аппетитной корочки. Вот тышын формасына китерәләр. Бу теге ни кебек була, беләсеңме? Купаты кебек була аннан соң.
Сен хатırlıyorsun mu? Biz Kupat'a ошаған ек, біз аны суға ғана беріп ашадық. Кошану. Хатırlamıyorsun mu? Yok. Біз аны оша алмадық çünkü. Жүндеп. Çünkü Kupat'ta дұрыс айтасың сен, шуға ошаған ол бетінде шуып ішек. Ішінен ішіктірдегі бек вак фарш тутырылған бетінде. Пасты кебек. Пастыға илендірілген фарш бетінде оның ішінде. Мында формасы ғана айырылып тұра екен Ол олардың. тауық білән нені бұташтыралар қойылар. Тонайтын қора. Икісін бірге. Һәм нәзік кенә язылар Kupат. Әйе. Һәм аны әгәр дә ашык утта кыздырсаң, ашык утта дигән сүз инде шул шашлык кебек. Төтендә. Ул нормаль. Аны теге ниләр калмый әллә инде. Явыз тәмләре. Ну, менә кафеларда да бит Біз аны ашамак. кемдер шашлыкны болай гына кыздыра. Тобада гына кыздыра, кемдер ашык утта кыздыра. Ашык утта кыздырылган шашлык әлбәттә тәмлерәк инде. Тегесе миңа фальшивка кебек тоела. Ул Нигә аны шашлык итеп саталар? Мен инде бүтән юкка кирип китәбез хәзер. бу бары тик нидә генә хата дип уйлыйм мин. Атамасындагы хата бу. Моны шашлык дияргә ярамый. Бу кыздырылган тавык ите бу. Табада кыздырасың икән, бу кыздырылган тавык ите булырга тиеш. Шулай язырга тиешләр аны. Әгәр инде алар аны ашык утта әйләндереп, борып нитәләр икән, пешерәләр икән, әйме? Бу инде шашлык. Менә буларны контроль алырга кирәк, кая карыйм да администрация. Әйдә дәвам итәбез. Бу бик күп җаваплар килде бер ханымнан, шуңа күрә шуларны укыйк. Тагын искә төште, бәлеш булырга тиеш, бәрәңгеле итле. Баллы бәлеш, борай бәлеше, мишәр ягы деликатесы корабыдай бәлеше кебек вариацияләрне кабул итмим. Моңа бәлеш ошый, калган бәлешләр итми. Бәлеш бары тик итле, бәрәңгеле. Традицион бәлеш. Әйе. Бүтәннәрне кабул итә алмый, күңеленә якын китерми. Әйе. Төп ние дәвасы шул инде. Шуларны яратмый. Татар халыгашларының шул бәлешнең вариацияларын яратмый инде бу. Шулай. Яңа мәктәпне яратмый бу. Яңа мәктәпне яратмыйлар. Новаторларны. Алга таба. Менә әйткәнемчә, кемдер яратмый, кемдер ошый алмый. Ашамаска тырышам, әмма барып чыкмый. Онда теге смайлик. Күзләре каплан. Камыр ризыклары бит гомумән камыр ризыклары бит гомумән глютен бармый. Глютен ярамый инде менә бу кызга. Коты, кырт һәм башка сөт ризыкларында лактоза ди. Менә кемдәдер лактазаның недостаточность бар. Сөтне эшкәртә алмыйлар. Сөт ризыкларыннан сыр һәм гөбәдияне ошыйм. Сыр һәм гөбәдияне? Әйе. Һәм аның лактоза недостаточность. Сөт ризыкларыннан сыр һәм гөбәдияне ашым ди. Ну, гөбәдия сөт ризыгы түгел инде, аның составында сөт ризыгы бар. Менә шуларны гына ашый алам ди. Коклаган каз үрдәк яратмаучылар бар. Менә искә төште. Менә мин хәзер 5нче урыннан алып атам ашнаймы? Оска төшә. Һәм коклаган каз үрдәк менә. Һәм оска төшеп бетәчәк хәзер аш. Коклаган каз хәтта 5нче урыннан да түгелдер мөгаен. Хәтта мин аны бәлки 2нче урынга да куйрыйм. Бәлки 1нче урынга да менгезерим. Коклаган казны һәм үрдәкне. Коклаганмы анда, кокланмаганмы? Теге тузланган каз. Ничек инде коклаган казны яратмаска мөмкин? Минем әни аны шундый тәмле иттереп коклый. Менә син сарык яратмыйсың. Коклап бирсәләр ашыйсыңмы? Юк. Тузлап бирсәләр ашыйсыңмы? Юк. Ел буе тузлыйлар менә шунда тузлый ята онап. Алай дисәң, бер юлы без шашлык пешергән идек һәм безнең ничектер сарык итләре җыелган иде корбаннан соң. Без шулардан шашлык ясадык. Ул шундый озак маринадта торды һәм без аны инде пешерергә су буена төшеп киттек. Һәм шул вакытта кайтып төште кунаклар. Ул сарык ите булай да әз иде, күп түгел иде, бездә күп идек дияргә инде гаиләдә. 4 кеше күп юкмы? Әз түгел инде әйе. Ләкин менә шушы кунакларда өстәлгә шанда бер 10 кеше җыелгандыр мөгаен. Ул сарык ите бер шәр кисәк бәлки ләккәндер, бәлки ләкмәгәндер, белмим, әйтә алмыйм, ләкин ул шундый тәмле тоелды. Мин менә беренче һәм соңгы тапкыр шунда сарык итен ашаганмындыр шашлык форматында. Һәм ул бик тәмле булды, әз булганга күрә. Ашыйсы килгәнгә күрә мөгаен. Шулайдыр. Нинди дә булса әйберсең, тәмсез тоела икән. Менә мин моның белән бик тә килешәм, бик тә риза. Мин әйме, үләбетә тузланган каз ашарга җиткергә мөмкин мине шундый халәткә. Аллаһыма мең рәхмәт. Юк, 1-2-3 көн ашамый тора әле әйме. Рәхәтләнеп ипи белән сыдырып куяжаксың. Су белән әйме, кара ипи белән, шис тартылмаган будайлы кара ипи белән тузланган каз ашарга җиткезеп була. Хәтта мине дә дигәндә. Менә теге гурман дигәнгә инде буларга әйтим. Коклаган каз әйме, аның итен генә ашасаң, ул алай ук тәмле түгел.
Май белән. Әгәр дә менә ипи аласың, әйме? Ул ипи өстенә неен куясың? Кара итен куклаган казның. Аның өстенә теге майын, тиреле майлы бергә шундый өлешендә менә бутерброд кебек шундый тәмле. Һәм шуны менә ашыйсың, аннан майы бүленеп чыга. Ул менә нигә әпәйгә, бездә әпәй диләр. Әпәйгә сеңә бара. Һәм менә шун теге каз тәме инде чыга шул вакытта. Менә шул вакытта гына тәмле тоела ул миңа фавызыма сулар килде. Әти алып биргән казны тозлап куйды, әни. Ул авылдаймы? Ие. Безне көтә 3 айдан. Сине көтә, уны көтә. Ну, Менә син каз тәме дисең, миңа аның каз тәме ошамый да инде. Миңа ул казның үзенең бер аерым тәме бар инде теге. Нык сизелә торган исе дә бар аның. Шундук теге хәтта кисергә дә кирәк, менә чыгарып куялар икән, шундук исе аңкыйдан. Бигрәк тә аны ашта пешерәләр, әйме? Аш пешкән вакытта да бөтен дөньяга таралган исе. теге сары ите кебек. Әй, сарыкның үзенең бер аерым исе бар, казның үзенең бер аерым исе бар. Һәм аның исе шуңа хәтле ошамый инде. Сарыктан да ныграк ошамый ул миңа. Мин сарыкны рәхәтләнеп ашый алам, каз белән чагыштырсам. Казны да рәхәтләнеп ашый алыр идем, әгәр дә мине җитәрлек дәрәҗәдә ач тотсаң. Шул. Әйдә уразада ашап кара. Ja. Уразада мин 5 килограмм аяк бактым саңа теге елда. Уразада ни кими бит инде теге ашау күләме кими. Әйе. Ешлыгы да. Но бу нигә мин риза түгел дигәндәй. Каз ашарга. Менә син әйттең, балалар ризыкларының берсе дә әйтми дип, шәк-шәккә битарафмын. Төрле пирогларга да битараф идем. Бу һаман да шул иммиграция үзгәрткән кеше. Менә аннары кайтырбыз иммиграция мәсьәлесенә. Әйе. Нәрсә демәкче мәле битараф менә бар бит инде яратмыйм. Мин яратмыйм ике төрле мәгънәдә аңлыйм. Бар яратмыйм нейтраль әйме, мин яратмыйм исем китми ягъни. Яратмыйм. Бармы бар яра булса ярый. Ашый алам ягъни. Ну исем китми, үлә бит ашам. Бар яратмыйм. Менә теге хәтта авызыма да аласы килмәйме, шуны хәтта минем өчен күңелемә ятмый торган әйбер. Бу моны яза яратмыйм исем китми мәгънәсендә. Тегеләре язалар яратмыйм теге офисы килми, кирәкми бу менә. Әйе, гомумән. Гүбәдәне яратмыйм менә. Тутырманы яратмыйм. Китермәгез миңа андай бер дигән кебек. Бу яратмыйм дип язган, ну, бирсәгез ашыйм инде, чәйшәм инде дигән кебек. Иммиграциядә проблема нидә бит ул? Менә бу әйбер булмауда, син анда шәк-шәк таба алмыйсың, син анда хәтта элементар эремчек таба алмыйсың. Мин Төркиядә эремчек таба алмадым. Мин хурланып үлдерсәң, мин иң яратмаган эшем ашарга пешерү һәм хәтта мин дә Төркиядә эремчек ясадым. Йогурттан. Шуны саласың да табага, күпмедер кайнатасың, ул укмаша башлый. Аның суы чыга өскә. Асканы утыра инде шул теге укмашкан эремчекләр утыра. Шул суын теге тәшәмдә кысып түктем инде мен аны. Ул суыннан бик күп әйбер ясыйлар икән аны. Кыймаклар, тагын әллә нәрсәләр, кемдер аны хәтта Фальшивка. Фальшивка. Юк, аны кемдер катырып та куя. Шул теге сывырткалар бит. Әйе. Менә түктем. Һәм минем анда 1 киломсы, кило ярымлымы бер шилек йогурт дидеме. Шуны хәтле бер эремчегә калды инде булса шул 150, максимум 200 грамм. Эремчек һәм шуны хәтле үзбәйсе кыйбатка чыга иде аның. Шуңа белән бер 200 грамм өчен шул 400-500 сум. Мин аны 1-2 тапкыр ясадым, аннан соң әйтәм, болай булмый. Аннары соң ашамадым. Менә эремчекне табып булмый, менә шәк-шәк мәсьәләсендә аны табып була. Мөгаен, хәзер бит инде доставкалар бар. Читилдеме? Шәк-шәк уңайлы. Аны ясап куйдың, һәм аны ул бозылмый. Аны теләсә кайсы почмагына җибәреп була дөньяның. Була, мин хәтта Бәлеш, гөбәдие һәм башка ризыкларны булмый. Әйтәм хәр. Беренче барганда Төркиягә без бит туйга бардык анда. Дусның апасының туйына. Мин анда шундый бер зур нем бар иде минем, сумкам бар иде. Шуңа шәк-шәк тутырып бардым мин. Зур. Шәк-шәк дигәндә син нәрсәне менә күз алдына тотасың, аны бит аерыла икән. Кама алды һәм кама арты. Төрлечә. Менә нидә ярар бездә дигәндә менә Сарман якларында, әни якларында мин бит инде күреп аларны күрдем мин. Киркәлдә күрмәдем шәк-шәкне, пешерүчеләрне. Бездә юк ике бик алар. Минем әби пешерә иде шәк-шәкне һәм ул шәк-шәк бавырсак хәтләнде. Шул шәк-шәкләр инде. Бавырсак хәтле зурлыкта, нәзик түгел, теге бармак шу хәтле генә. Зур-зур шундый кисәкләр һәм өстенә бит инде шул бал сиробы нитәләр агызалар бит инде. Агып төшә кута. Бездә күрсәләр инде моны бу бавырсак диярләр иде мәсәлән.
Бауырсак пішірәләр, бауырсак ол бетінде шекер белән ителгән, өстендә шекер бетінде, шекер пудрасы дейміз. Технологиясына карап инде, һәркем үзенчә. Анда балның катышы юк. Әгәр баллы әйбер икән инде, размеры мондый була, ул шәк санала инде. Сарманда. Мизәләдә дә шулай була. Мен хәтерлим, Литвада булганда шәкшәккә охшаган әйбер күргән идем. Ул гелбит инде чит җирдә йөрисең, үзеңнекенә охшаган әйберләр эзләп. Шәкшәккә охшаган иде, ләкин теге түгәрәгрәк идем диммисең. Мин шәкшәк дигәндә вак иттереп котырылган, бал белән котырылган әйберне күз алдында китерәм инде. Күз алдында тотам. Сез дә шулай ясагыз. Әйе. Мин дә шулай Зур ясамай. Зур ул шәкшәк түгел, ләкин менә Шалда да күп кулинария үзәкләрендә ясыйлар зур иттереп. Менә нечкә билне аларды шулай. Нечкә билләре менә шулар. Хуҗа бикәсе шул сарман яки мизәлә якларны кыр. Әйтә алмыйм, ләкин алар менә үзләре өчен эталон итеп алганнар инде зур. Бауырсак формасындагы шәкшәк иттереп. Аның уңайлырак ул, миңа дисә, уңайлырак, аны хәтта кисергә дә кирәк. Менә табынга куясың икән, хәтта аны бармак белән кайрып алып була. Бик каты ябышмаган булса, озак тормаган булса, әле яңа әзерләнгән булса, аны куптарып алып була. Инде менә суыткычка куеп шунда суынса, ул ябышып ката, анда инде ватыла башлый. Кечкенәсе уңайланырдан шулай ук төрлечә әвәләп була, төрле формаларга китереп. Кечкенәсе уңайлы, икенче очракта аны теге кисеп бер кешегә кисеп тараткан очракта уңайлы. Булгачтан яхшырак киселә. Менә тегеләй тыгасың да итеп булмый кисеп булмый. Әйтеп бетермәдем, Литвада охшаган шундай бер күрдем, шар формасында инде. Шулай котырылган иде бал белән, ләкин ул кукуруз оныннан ясалган. Менә алганнар рузикны һәм бал белән котырып куйганнар түгәрәк рузикларны. Шикәр урыннаймы? Әйе. Кызык технология мош. Мин аны алмадым, алып кайтмадым. Ник алып кайтмадымдыр? Мин алдым анда аларның халык ризыгын. Мин аны аңлатып та бетерә алмыйм хәзер. Ничә ул пирамидка кебек төзелгән иде, менә Сараның бер бит әле уенчыгы. Шулайрак төзелгән, ләкин барысы да бер төрлерәк. Менә шундый котлам камыр ризыклары төзелгән бер берсе өстенә. Котырылган идеме, юкмы хәтерләмим мин тәмендә. Беләсем, чит илдә йөргәндә анда никтер теге нәрсә булса алып кайту проблемасы тормый дигәндәй. Сен уйламыйсың. Мин монда йөрим, рәхәтләнәм, мин дөнья күрәм. Нәрсәгә миңа нидә булса әйбер алып кайтырга. Син монда кайфовать дип каласың килә, күбрәк. Никтер мин шулай. Мин гомумән әйбер ташып йөргән яратмыйм, җенем сыймый. Бигрәк тә беренче әйбер булса, бетте инде котырына башлыйм. Белмим, кайткач та менә шушы сәяхәт мизгелләрен озайтасы килә. Мин аңлыйм, син видеолар, фотографияләрне шундый ысул итеп кулланасың инде. Минем өчен ул индир материал әйберләрдә башка төрле инде. Кием, мәсәлән. Материал әйберләргә әле соңгы вакытта гына теге игътибарым күбрәк җәлеп итә башлаган инде. Шул нәләрне, сувенирларны алабыз бит инде, кайберсек. Ну кызык бит инде туганнарга бирәсең. Ул кызык, менә суыткычта тора, әйме? Син ошаган сай шуны карыйсың. Барай вакытлар дип утырасың. Шилеп. Картайдык, барып булмас инде кабат дип. Без ниткән егәле, нәрсәләр син беренге килокалорияларын үлчәдем дидең. Карабызайны үлчәдем дидең. Мен бит инде төп дәгъваның берсе, мен әйттем татар халык ашларының туклыклыгы җитми миңа дидем. Алар туклыклы түгел дидем, аларны ашап туеп булмый дидем. Һәм без мин ChatGPT-дан сорадым әйе. Сен алдыңнан бит инде. Мен орыс тормозрак, мен гади Яндекска кирип утырдым куллар белән җый. Кыскасы, безнең монда претензия бар бәлешкә. Аны минем претензия бар бәрәңгегә. Чөнки бәрәңгене ничек кенә ашасам да, шәхсән минем очракта. Аны пюре иттереп ашыйсыңмы, гади иттереп тураклап кыздырып ашыйсыңмы, аның белән мин туя алмыйм. Ягъни шул күләмдә, шул авырлыкта карабудайны алсак, бәрәңге кебек, карабудай ашап мин туям һәм йөри алам ярты көн. Бигрәк тә кәтлит белән карабудай булса, бөтенләй инде идеаль вариант. Ләкин кәтлит белән пюре булса, мин тамак туймый. Беләсеңме, без монда марафончы белән кем диләр әле? Спринтерны чагыштырган кебек утырабыз хәзер. Бу очракта безнең карабудай ул марафончы. Аны ашыйсың, чынлап та аның энергиясе, аннан алынган энергия ул озаккарак җитә, ул әкрен генә үзләштерелә һәм озаккарак бара аның чынлап та туклыклылыгы. Бәрәңге, менә син аны ашадың, менә энергетическая бомба.
Ул сиңа тиз арада энергия биреп куя. Сен моны укыдың әле үзең электән белеп әйтәсең? Мин моны укыдым да, һәм мин моны электән дә чамалый идем. Ник сен миңа моны әйтмәдең? Аны- Мин яңа беләм моны. Беләсеңме? Чөнки бәрәңге ул тиз үзләштерелә торган углеводлар составына кермиме икән? Шулайдыр. Менә мин моны әйме белми торып, менә мин моны беренче иштем. Ие. Марафончы һәм спринтерны. Юк, марафончы белән спринтерны мин әле генә әйттем. Юк, аңладым мин. Менә бәрәңгенең шулай тиз үзләшүе һәм тиз арада бик күп энергия бирүен әле яңа гына аңладым. Монда үз плюслары бар. Түгел, үлеп яткан кешегә бәрәңге бирәсең, кем күпкә Менә. яхшырак. Ачтан үлмәсен өчен. Ләкин мин моны белми торып әйме, мин моны әллә кашаннан сизә идем. Шуны әйтәм бит. Мин бәрәңге ашыйм, 2 сәгатьтә минем тагын ашыйсы килә. Әйе. Ә мин карабыдай ашыйм, мин 6 сәгатьтән соң да әле теге 2 сәгать бәрәңге ашаган кебек түгел. Мен һаман йөри алам әле күпмедер. Мин ярты көн йөри алам карабыдайдан соң. Бигрәк тә ниде? Менә бу теге сәяхәтләрдәйме? Син бит инде анда 2-3 сәгать сайын ашап тора алмыйсың. Иртән ашадың анда, чыртыр-пыртыр бер нәрсә. Анда обедта төш вакытында ашадың тагын бер нәрсә, йөрергә кирәсең, кичкә хәтле. Бәрәңге туры килә икән мин үләм анда. Кичкә табайны мин бүре кебек улый башлыйм. Ләкин карабыдай булса, бәхетемә туры килеп, мин дә йөрим рәхәтләнеп, аның хәтле начар хис итмим үземне. Мин ешрак ашау яклы ул яктан. Ниндидер запаслар йөртү Моның яклы. бит проблемасы икенче яктан чыгачак. Син менә бәрәңге ашадың, әйме, син ешрак ашыйсың икән, син масса җыя башлыйсың нәрсә. Син теге ашказаныңны чыгарып бетерә, син ашыйсың килә. Юк, гел бәрәңге ашап утырмыйсың. Син сигнал бирә. Мин туймадым ди. Тагын аша ди. Син тагын ашыйсың. Ул энергия чыгып бетмисең, ул син саклана. Карабыдай ашыйсың да йөрисең теге. Шуңа күрә син Порода шундый гончая зифа ничкә билләйм. Зифа түгел инде хәзер бераз. Киңәя башлады. Бәлештәр ашый Ишек башладым. киңде хәргән белән кереп куйачак. Кыскасы, без бергә инде син Яндекска мөрәҗәгать иттең просто аларның. Мин теге бик төпченеп утырмадым мин шул вакытында чәй эчкәндә тиз генә карап чыктым. Килокалорияларын һәм нигә карадым туклыклылыгын клетчатка ягыннан. Һәм нинди фикергә килдең? Анда язылган, анда беләсеңме, анда чагыштырылган диләрен, ярахар карап тормыйм инде. Килокалория ягыннан анда бәрәңге бит аның составында болай да су бар. Менә шул бәрәңгене корытсаң, әлбәттә һичшиксез теге массасы белән чагыштырсаң, аның килокалориялары нисбәте үзгәреп арта инде. Ләкин бәрәңгене корытып нитмәсәң бит инде ашамыйсың. Чипсы кебек. Бар бит теге ролтоннар. Ролтоннар. Әйе. Бәрәңгеләрме? Бәрәңге пюресын. Бит аңа барып су саласың. Шулай шул. Анда бит эзгенә төбендә генә. Әйе. Корытып ашасаң, бәрәңге һәм карабыдай аларның чагыштырмача плюс-минус Чипсы. бер шама инде. Ләкин бәрәңгенең эчендә су күп булу сәбәпле бәрәңгенең килокалориялары бик каты төшә һәм 80-90 килокалория булган 100 грамма. 100 грамм бәрәңге максимум 90 килокалория. Карабыдайның киресенчә, ул бит булай да коры. Коры килешмә ашасаң, су эчеп авызында булгатып, аның килокалориясе 300 килокалория 100-гә. Ләкин сен аны суда пешерәсең. Суда пешергәч, анда килокалориялары төшеп бетә. Һәм бик каты сусыл булса карабыдай, шулай ук бәрәңге белән бер чамалаша инде. Ләкин бит карабыдайны кырырак та пешереп, син тик кош формасына Син китермәсең. алай ашамыйсың бит. Мин бит аны жуш килеш ашамыйм ага. Рассыпчатый. Ой, ул таралып тора. Барыбер, ничек кенә әйтсәң дә, карабыдай теге бөтенләй суда йөзеп йөрмәсә, бераз кырырак пешкән булса, аның шама белән 120-130 шамасы дигән килокалориялары. Бераз гына 1,5 тапкыр күбрәк. Ләкин аның икенче ягы бар, клетчатка дигән әйбер. Мин аны белеп бетермим нәрсә икән. Биолог түгел. Син әйтерсең алсаң. Ул күбрәк шул теге ашказаның эшләвенә тәэсир итә инде. Ничек эшли, туклык ягына да бераз, ни ягына? Туклык дигәннән организм ничек итә, хис итә үзен. Җиттеме аңа, юкмы? Менә шуның хәтле күләм ашамлык. Карабыдайны ашый да җитте кебек саны, чөнки аның клетчаткасы күп. Күбрәк инде, күп дигән сүз күбрәк. Бәрәңгедә 2-3 грамм багай, 100 граммда, карабыдайда 2 тапкыр күбрәк, анда 4-5 грамм. Һәм ул менә клетчатка дигәнең ул күбесенчә ни өчен кирәк инде ашказанның дөрес эшләве өчен. Һәм андагы бактерияләр үзләрен бик яхшы хис итсеннәр өчен. Әйе, ул бәрәңгедә зирәк. Бәрәңгедә әзрәк. Әйе, без бит инде аңладык хәзер монда максатына күрә.
Безнең нинди максат? Безгә озакка кирәкме энергия, яки безгә тиз арада кирәкме? Менә без хәзер кофе эчәбезме, яки башка әйбер. Эчеп. Алайга китсәме, татар халык ашларының. Без бит әле бәлешне чагыштырмадык. Син карабыдай турында әйттең. Карабыдай белән хәзер фикер бераз үзгәрде. Нигә? Татар халык ашларына туклыклылык ягыннан карасаң, татар кешесе кем улаймы? Татар кешесе гадәттә ул бит инде ул кимсетеп әйтү түгел, ул элек-электән авылда яшәгән бит инде, аның маллары күп, җире бар. Аның вакыты юк, карабыдай ашап, анда әкренләп сүлпән генә йөрергә ярты көн. Ашарга кирәк конкретно, һәм берип эшләргә кирәк, кичкә хәтле. Малын карарга кирәк, җир сөрергә кирәк. Аннарысын кич белән бара да ята, йоклый. Яки туйда бәлеш ашый да типтереп бий. Бәлки. Менә бу яктан бәрәңгенең өстенлеге күпкә зуррак, карабыдай белән чагыштырганда. Мин бит инде мин мал карамыйм монда. Миңа минем очракта ни кирәк? Бераз сузырга кирәк аны. Бер ашадың һәм йөрисең. Миңа Минем кирәк. вакытым юк ашарга ди. Вакыт бар, минем теләк юк. Теләгем юк. Теләк юк ашарга, аннан ары минем теләк юк нәрсә дә булса пешерергә. Шуайландым бит. Без Мин шуңа күрә курслар уздым, татар халык ашлары буенча. Татар халык ашлары. Бик тәмле һәм файдалы. Мин менә GPT белән язышканнарымны хәзер карап утырам. Безнең Казанда бер кафеда сатыла бәлеш эгоист. Бәлеш эгоист. Менә без бит инде алдан әйтеп куйдык, бәлеш ул бөтен кеше белән бергә җыелып башый торган әйбер. Һәм әлбәттә аның киттек, без аны әйтеп бетермәдек. Аны әйтеп бетермәдек, менә яңадан әйтсәк, бәлеш чынлап та ул күп кешеләр җыелган вакытта ниндидер мәҗлес вакытында ясала һәм аның фәлсәфәсе дә нәрсәдән гыйбарәт, ул менә шулай кешеләрне берләштерә торган ниндидер чара, тирәсенә җыя торган ризык булып тора дип инде әйтәләр. Шулай да инде чыннан да. Һәм менә бу Казандагы бер кафедагы бәлеш эгоист, менә бу әйберләргә бөтенләй каршы әйбер инде. Менә кешенең чынлап та бәлеш ашыйсы килә. Аны чарага барасы килми. Кеше җыясы килми. Аны чарага чакырмадылар, ләкин аның бәлеш ашыйсы килә. Менә шундый кешеләр өчендер инде бу. Ул бара, заказлый, ничә сум, 600 сум тирәсе ялгышмасам, әйе менә бу бәлеш эгоист. Диаметрын әйтә алмыйм мин аның, теге картинкадан гына карап инде менә шундый. Бер 15 тирән. 400 грамм. 400 грамм. 400 грамм әйе. Ну, мин аны 13 сантиметр иттереп алдым, аның диаметрын санар өчен инде миңа кирәк булды. Зур бәлеш рецептын менә шушы 13 сантиметр диаметрдагы бәлешкә күчердем. Димәк, Бу бит инде 400 грамм дисәң, бу 400 грамм бер порция улытмысың. Ул бит 400 граммны ашый аламысың кеше бер утырып. нишләп? Менә мин чагыштыру өчен карадым, безнең нәрсәле карабыдай белән кәтлитне, әйме? Карабыдай якынча 130 грамм кулланыла бер порцияда. Ә кәтлит 300 грамм. 300 граммы бер кәтлит. Әйе, Бер кәтлит 300 граммы? әйе. Бу без йөри торган бер кафеда шулай. Анда 300 грамм кәтлит салып бирмиләр. Бирмиләрме? Ну, аның бит инде бөтенесе дә ит түгел. Анда ипи кушалар, суган кушалар. Бик кызык. Куриные желудочки, куриные сердечки. Үче белән барам әле менә. Әйе, үлчәргә кирәк. Менә кәтлит 300. Ну, яра булсын да 300. Ну, якынча 400-га җыела шулай. Яра бер порция булсын дияләсә бу бәлеш. Булсын ди. Ну, сен капкачын ашамаска мөмкинсең. Юк, ашыйбыз тулайым ашыйбыз. Ашыйбыз, әйме? Бер нәрсә Кайда? булдырмабыз. Тәринкәсендә ялайбыз аннан. Алам куян башларга икән. Монда шулай курс телендә. Юк, монда бит инде моның ахыр нәтиҗәсен биргәннәрме соң, юкмы? Нәтиҗәсе бар. Моны әйдә нәтиҗәсен әйтте. Күпме килокалорий монда барлыгы? Килокалорияләре белән кирәксең, әйме? Алары да бар. Кешегә, гадәттә, нормаль кешегә, 70 килолык кешегә 2500-3000 килокалорий кирәк бугай ул. Әгәр ул нык авыр эш эшләмәсә. Нык авыр эш эшләсә, анда бермә-бер артырга мөмкин, анда 5000-гә дә җитәргә мөмкин. Бу инде нормада. Һәм ул нидән дә тора диләр инде, кешенең метаболизмыннан да тора. Кемдер тизрәк үзләштерә, тизрәк чыгара, кемдер озаграк. Әгәр дә без бәлешне кара ит белән пешерсәк, кара сыер ите белән, аның менә 13 сантиметр диаметрлы бәлешнең 400 грамм. 400 граммы 1400 тирәсе килокалория. Әгәр дә без кәтлит белән карабыдай бүкләп салсак, шул 754 килокалория. 400 граммда.
Менә бая әйткән порция ул 130 плюс 300. 430. Ие. Хәтта моның тапкыр. авырлыгы күбрәк. 30 Бераз гына. граммга. Ие. Мин беләм синең түгеллекне Калория яратканны. мәсте йортка кимрәк. 2 тапкыр әзрәк. 2 тапкыр. Син беләсең минем нәрсәне? Түгел соннар яратканыңны дим. Юк, миңа анкатлы төгәллек кирәк. Мин монда безгә шама белән дә җитә аңлашыла бит. Шама белән менә нәрсә тәкъдим итә безнең ChatGPT дияргә инде. Без монда эшне просто җиңеләйттек. Бәле шул энергетик бомба диелгән һәм котлет белән кара бодайны 2 тапкыр инде. Ошарга кирәк. Ашарга кирәк. Аның калориялелеген 2 тапкыр арттыра диелгән. Ну, шуны әйтәм бит. Яки монда сайлау мөмкинлеге сиңа. Яки син бер бәлеш ашыйсың, әйме? 400 грамм. Яки син 2 тапкыр 2 порция, юк, 1 тапкыр 2 порция. Ашый аласыңмы? Менә сорау нәрсәдә? Син ашый алмыйсың бит инде аны. Ну, ниндидер бер качок булсаң Юк, ашыйсың. миңа дисәк кеше көненә 1 килограмм әйбер ашыйдыр инде. Юк, көндә амында түгел бит бу. Бер утыруда ашау турында сүз бара. Бер утыруда мин белмим 400 не ашап була микән? Менә монарда шикләнәм мин 300. Барырга кирәк, ашарга кирәк. Just do it, әйме? Һәм безгә ул тәкъдим итеп, котлет белән кара бодай ашарга. Ник? Чөнки ул менә сбалансированный ди инде. Бәлеш не сбалансирован. Бәлеш не сбалансированный. Һәм син тозарасың. Сбалансирован дигән сүз нәрсә бу? Нәрсәсе баланслаштырылган? Бу нәрсәне саный? Бу теге белокны саныймы? Майларын саныймы? Углеводларын, менә буларның бөтенесе сбалансирован диясе киләме? Котлет белән кара бодайда. Ниде бәлештә нәрсәсе бик югары, бүтәннәр бик тәбәнәк диясе киләме? Менә әгәр дә синең әйме тәти генә менә бөтен ниләреңне, мускулларыңны тәртиптә генә тотасың килә икән, плюс-минус бер тирә, бер нинди май кундырмыйча. Шундый ит кунган килеш генә тотасың килә икән, сиңа котлет белән кара бодай ашарга кирәк. Әгәр дә инде синең май кундырасың килә икән, менә көндә бәлеш. Ну, ашка көндә йөрергә кирәк инде. Соң, хәзрәтләр безне бик зифа буйлалар. Барды, ашка бардың, ашадың дигән сүз түгел инде дә. Но бит хәзер глютенсыз бәлешләр дә модада. Глютенсыз бәлеш. Бәлеш булырга тиеш. Итсез бәлеш монда теге хатын әйтмеши кара бодайлы бәлеш, инде арпалы бәлеш, шуңа әйләнеп кайта инде бу. Глютенсыз бәлеш. Игътибар итә башладым теге шал икмәге ипиләренә мин ипи алам бит инде эшкә. Анда составын укыйм кайчак, татарча матур язганнар шулар. Теге арпаны, тарттырылган арпаны, мондый, тегендәй глютен бар дигән. Хәтта инде һәр составына да язалар. Шуңа модага керде бу глютен ише әйбер. Бу суны юеш дигән кебек. Ну шулайдыр инде. Ул бодайда бар. Глютен болай да бар инде, клейковина. Булмаска мөмкин. Шуңа хәтле модага әйләнде һәм миңа дисә бу ниндидер теге ни кебек кенә трендка бирелү күбрәк. Глютен куллану. Глютен, аны язулары мөгаен, ну бөтенесе белмәскә мөмкин ипидә априори барлыгын глютенның. Һәм шуның өчен язаларды монда глютен бар дип, аннары аларга претензияләр килмәсен өчен. Мин аларның язуын әйтмим, алар трендка бирелә дип менә бу ясаучылар, заводлар. Мин шул икмәген үзләрен саклый алар. Алар һичшиксез үзләрен саклый. Ләкин менә бу кешеләрнең, башка кешеләрнең сатып алучыларның глютен бармы юкмы дип укып утырулар, әйме мин глютен ашамыйм дип. Миңа кирәкми бу дип, миңа бу куркыныч дип. Менә бу трендка бирелә дип уйлыйм. Юк, чынлап та шундый кешеләр бар бит. Соң алар электә булгандыр бит. Элек мондай бер ишеткәнем юк, мин бәләкәй чакта булган. Аларның төрлеене менә борчылган, өчен борчый дигән бер сүз ишеткәнем бар шулай. Бездә алай димиләр. Менә расстройство желудка диләр. Эшләре киткән. Юк. Ну анда күбенгән, анда тагын әллә нәрсәләр булган, алар просто аңламаганнар нәрсәдән икәннәр. Кыскасы менә шундый диагнозлы кешеләр бар, аларга чынлап та глютен ашау куркыныч. Андый кешеләр миллионга бер маңайын. Андый кешеләр, мисал өчен, бар шундый кешеләр, аларга арахис ярамый. Анда да ниндидер матдәләр бик зыянлы, хәтта анафилактик шокка китергән мөмкин. Алар бит инде аны белә, кайда нәрсә барлыгын. Андый кешеләр беләләр, ипидә бар, печеньедә бар, тегендә бар, монда бар. Монда үзләренә диагноз куйдырган. Неужели шундый кешеләр өчен, әйме шундый аз кешеләр өчен һәрбер әйбергә язарга кирәк глютен бар дип. Бит инде хәтле чара күрергә кирәк дигән сүз түгел. Менә мисал өчен Леройга барсаң, әйме,
Коя барсаң да теге сәүдә үзәкләренә иң беренче рәтләрдә тоташ теге гарипләр өчен урын. Безнең шәһәрдә безнең гомумән Татарстандан хәтле гарипләр юк. Бер парковкадагы гарипләр урыны хәтле. Ләкин ни буенча, тәртип буенча шулай каралган. Сен анда 1000 урының бар икән, шуның 100-се гарипләр өчен булырга тиеш. Монда да шуның Хәтерлисеңме, без милли китапхана алдына куйган идек машинаны, анда анда гарипләр бөтенесе. урыны өстә бөтен җирдә. Бөтен җирдә гарипләр. Тулганда бит ни оештырга була, сабан оештырга була анда урынга. Без оска төшереп куйдык инде. Әйе. Менә шул. Миңа дисә әйтәм бит, бу бары тик бар чынлап та бардыр шундый кешеләр теге. Ләкин алар аны хәтле күп түгел. Калганнары шул кешеләргә охшарга тырышып, шулар артыннан куып, үзләренә булмаган шик табып, миңа дисә, шулай ук мен глютен ашамыйм, бу куркыныч, мин монардан үләчәкмен дип әйтәләр инде, ишетәләр. Яшәргә куркыныч. Миңа бит берсе әйтте, син ди, беләсеңме, син ди, в любой момент можешь умереть ди. Гений! Әйтәм, син үләмәсең, что ли, әйтәм, в любой момент. Һәм, мисалга, искә төшерә башкарам кофе турында. Менә кофены да мин шуңа кертәрим. Менә бу глютен булмаган әйбер ашау белән бер рәттән кофе эчү. Син кофе яратасыңмы? Яратам. Нык яратасыңмы? Нык яратмыйм. Нык яратмыйсың, ләкин син менә гаеп иттереп әйтмәймме? Син теге урамга чыксаң да, коляска белән йөргәндә кофе алып чыгасың үзең белән. Гел түгел. Гел түгел, но менә Петербургка барасың, син кофе алып чыгасың үзең белән. Әгәр син нигә машина йөрсәң, заправкага керсәң, анда да кофе алып чыгар идең мөгаен. Чөнки анда шуның хәтле шартлар тудырылган, бик яхшы. Шуның хәтле зур ташламалар ясыйлар. Миңа кергән саен тәкъдим итәләр. Менә әгәр сез кофе алсагыз, 150 сумга, сезнең анда ягулык өчен ташламагыз 3% түгел, 5% булачак. Һәм бәлки ягулыгың бик күп тутырсаң, анда 50-60 литр тутырсаң, бәлки кофе бәясе тигезләшер яның белән. Бу бер яктан әйтмәйм. Тәрәләр менә бу кофе культын. Миңа шулай тоела. Һәм бу килә күбрәк ниләрдән, блогерлардан. Чөнки анда нәрсәдән китте бу? Мин моның теге тамырына карамакчыйм, нидәндер дип уйлыйм мин, программистлардан. Программист шундый успешный успех бит инде ул. Бара элек нигә баралар инде алар? Макдональдска баралар инде. Рәсимгә сәлам. Рәсимне белмим, әйтәм, кофе тотып йөрим икән. Макдональдска баралар, коялар үзләренең теге макбукларын, ашалар, анда бит алма янып тора, һич шиксез кофе алып коялар. Һәм менә бу кофе һәм макбук һәм синең кайдадыр читтә утыруың, коворкингта һәм һич шиксез кофе булырга тиеш. Менә бу успехның бер күренеше булып тора һәм шул трендка әйләнде. Бу үзеңә киеп карау кебек менә шушы кешеләрнең успешный успехларын әйме чынлап та бар бик успешный успех ничек булып татарча. Уңышка ирешкән кешеләр. Бик зур уңышка ирешкән кешеләр бар, ләкин аларның шулай кофе тотып йөрергә вакытлары бик бар микән, ансын әйтә алмыйм. Ләкин менә шулай үзләрен инде макбук артында кофе куеп, ниндидер эшләгән кыяфәт чыгарып утыру. Юк, менә утыралар. Мин әйтәм бит, бардыр анда кешеләр, чынлап та кофе яратучылар, һич шиксез бар, чынлап та үлеп кофе яратучылар. Андый кеше гадәттә беләсең, ул 10 төрле кофены бирәсең икән, унысын да әйтеп чыгачак ул. Бусараф, теге сажираф дип. Без латте, без эспрессо, американо. Андый кешеләр бар, ләкин андый кешеләр шул ук теге профессионаллар кебек, алар бармак белән санарлык. Бигрәк тә экспертлар кебек, алар гомумән дөньяда 1-2 генәдер инде. Ну, мин гүзәлне беләм, гүзәл менә чынлап та ярата ул кофеларның төрләрендә дә шарит. Бәлки. Менә сорау ярата ул ничек килгән икән аңа ярату? Чынлап та теге элегелектән эшкән микән? Менә анардан да сорыйсы иде. Син кофены нидә балачагыңда эчәйдеңме? Кашан килде ул сиңа? Балаларга бит ярамый кофе эчәргә. Бала дигән сүз инде, 14 яшь булсаң бала бит. Ярар. 15 яшь. Үсмер чактан. Белмим, безнең вакытта бит анда кофейнялар модада түгел иде кофе эчү. Ул бит хәзер модада түгел иде. Ләкин кеше бит модадан тормый. Син нәрсәдә булса яратасың икән, син кофейняга карап тормыйсың, син җаен табасың, син чит илдән кайтартасың кирәк булса. Син кибеттән барып аласың кофены, үзең тиеп ясыйсың аны, бодайларын, үзең эчәсең. Әгәр чынлап яратсаң. Чынлап яратмыйсың икән, теге кемгә дә булса күрсәтер өчен генә эчәсең икән, безгә һәр бөтен шартларын тудырдылар бөтен җирдә. Одым сайын кофематлар ниләр,
кофелар сата торган әйберләр безнең эштә дә кофе саталар мисал. Демәк, алалар, демәк, эчәләр, демәк, кешегә ошый. Шунда гына не әйтәм бит, минем бер нием теге шигем кешегә чынлап та ошый микән, әллә инде ул теге әйткәнемчә бар бит инде яратмыйм һәм яратмыйм, ә бар яратам һәм яратам теге үлеп китәм, яратам инде теге бирсәләр эчәм инде, яратмыйм белән яратам. Тарафның теге җырын куярга кирәк монда. Тарафның яратам, яратмыйм, әйтә алмыйм. Бер чынлап талар теге нык яратып эшеләр микән инде теге үлеп китеп түзә алмыйча, әллә инде теге яратам, шәй юк бит инде. Яра кофе эчәм инде алайса. Яки шәй әзерләргә мен анда. Иренәм, уңайсыз кофе эчәм. Әйтәм бит, бигрәк тә бөтен җирдә хәр таралган, кирдең чыктың, бер проблемасы юк. Ярты минутта ясап бирәсең, түйеп. Шын кофе охшаган. Охшаган. Ну, миңа дисә, бу бары тик ни генә бер миңа дисә бер 10% кеше чынлап та яратып эчә. Һәм хәтта менә бу бөтен кофе машиналарын бөтенсен бетерсәң дә име, яулык станцияларыннан алып атсаң да, алар җай табачак, кибеттән булса да сатып алып, инде ясап эчәчәк. Менә бу 10% кеше. Калган 90-ы тек килтерп-килтер шунда йөргәне тагылып артларында. Килтерәләр. Алар инде теге бары тик мөмкинлекләре булганга гына һәм инде шул трендка бирелеп кенә эчүчеләр дип уйлыйм мин. Синчәнчик. Ничек? Синчән ничек мәйтәм? Минемчә ничек? Мин транска киттем. Соң сен бит бик ни дип бирелеп сөйлисең кофе турында. Триггер микән? Әйе, яратмый торган әйберләр турында сөйләп бигрәк тә инде шундаймы? Рәхәтлек бирә. Рәхәтлек бирә торган. Адреналин чыгана. Нәрсә мин тигезләшәктер комментарий. Мин менә синең категорияләр буенча миңа теге яратам һәм яратам дисең бит инде. Мин менә яратам. Шушы категориягә керәмдер. Әйе, мин нейтраль. Әгәр минем мөмкинлегем бар икән, менә мин бардым, чынлап та мин пятерочка яки магнитка анда станция күрәм. Ну, аласым килә икән, алам инде. Просто рәхәт минем станция булмаса, син пятерочкадан теге киштәләреннән кофе алып кайтмыйсың инде. Юк. Ишәрәсең. Ну, ул минем тора иде. Ләкин минем менә бу моментта эчәсем килә икән, аны мин аны алам. Мин аның мөмкинлеген күрәм икән, алам мин аны, әйе, эчәм, әйе, мин үзем белән анда вакыт уздырам. Плюс тагын бер кеше. Дияргә инде ул миңа ниндидер бер, бәлки ул миңа декретка хәтле чорларны искә төшерергә ярдәм итәдер, яшакларны, әйе. Искә төшерергә ярдәм итәдер. Чынлап та минем янымда кофе торса һәм шәп музыка булса инде эшләтә торган. Миңа рәхәт, мин шундый шартларда эшли алам. Кофе менә минем өчен ул бәлеш кебек, ул миңа энергетическая бомба, ул миңа бирә менә хәзер һәм сейчас. Ничек? Хәзер һәм хәзер. Менә миңа хәзер ниндидер энергия кирәк дип тиз арада алырга. Мин кофе эчеп куям, бәлешне пешерү узаграк. Аны пешерә күпме чыгып бетәйме, алышны шуны кайтарасы бар. Менә мин кофе эчәм, ул миңа энергия чыганага. Булганга. Үзең әйттең, кофе ул шундый энергия чыганага, ул сиңа энергия бирми, ул синең энергияңны алып тора, үзеңнән үк. Үзеңнән үк тартып ала да, сиңа бирә дә, аннан соң син буш калдыра. Менә кара. Бер сәгатьтән соң буш. Минем нәрсәдер эшлисем килә, име хәзерге вакытта, ләкин минем энергиям менә шундый сүлпән генә инде. Миңа күбрәк илһам кирәк, күбрәк энергия кирәк. Миңа хәзер кирәк ул. Менә минем хәзер бу эшне эшләп каласым килә, илһам килгәндә. Мин кредитка әйе үземнең энергиямне алдым, мин ул эшне эшләдем, миңа барыбер аннары мин ничек тәгәрәп ятсам да, минем эшем эшләнгән иң мөһиме. Булды, мин аннары ул энергияны әкрен кайтарачакмын. Никтер мин кофе эчкәндә андый хис кичерешләр тойганым юк. Кофе эчкәннән соң ничектер мин үземне рәхәт хис иткәнем хәтерләмим мин. Киресенчә минем юклыйсы килә качак. Кофе эчәм, эштә. Качак сирәк кенә. Кан басымың гадәттә ничек күтәрелгән? Хәлдә йөрими, яки түбән хәлдә йөриме? Мин, әгәр мин кан басымы түбәнәя икән, мин шундый үләм. Мин беренче тапкыр үлдем шулай, менә исән калдым, Аллага шөкер. Югары булса, 200 булса, мин әле нормаль, мин үзем белмим дә хәтта минем кан басымы югары икән. Минем әйме беренчедән тимер түбән, гемоглобин түбән, ферритин түбән. Кофе эчәргә ярамый анда кешеләргә. Мин юк, мин хәзер эчмәскә тырышам. Мин атнасына бер максимум эчеп куярга мөмкинмен. Бүген эчтем. Чөнки бүген миңа менә сөйләшергә энергия кирәк иде. Гадәттә мин моны сөйләшеп утыра алмыйм. Кыскасы, максатыма карап. Минем кан басымы югары һәм
Мен кофе ішкештен ол менің түшеме? Менә белмим, сен сизмим дидең, әйме? Сен болай да югары ылты күтәрә бит инде, мин ичсәм, ул мине күтәреп җибәрә. Қан басымы көтерілу белән генә сен үзеңне рәхәт хис итмисең бит инде. Рәхәт хис итмим. Кайчак күтәрелсә кирсенчә үзеңне начар хис итәргә мөмкин. Мин шуңа да бәйле диеп уйлыйм. Шуңа да бәйле? Шуңа да бәйле диеп уйлыйм әйе. Қан басымы. Давай медицинаны мигәле. Кисерсең шортын. Без сөйләшергә өлгерәбезме? Өлгерәбез. Халык ашларына күчкәндә, менә хәтерлисеңме, син сөйләгән идең, һәрбер халык башка халык арасында үзенең ашларын популярлаштырырга тели икән. Мәсәлән, төрекләр татарлар арасында популярлаштырырга тели икән, алар татарларга яраклашырга тырышалар. Һичшиксез, әгәр төрекләр бездә монда Татарстанда үзләренчә төрекчә шаурма ясыйлар икән, әйме? 2 көннән анда бер кем дә калмаячак, бер халык та булмаячак, ноль. Чөнки Бер кем дә килмәячак. мин төрек шаурмасын ашаган. Ашаган кеше бер тапкыр һәм соңгы тапкыр дип өметләнәм, минем башка ашыйсым килми төрек шаурмасын. Чөнки ул соуссыз. Соуссыз. Онда соус юк. Бу кеше минем видеомнан күпме көлеп йөрде. Мин Төркиядән кайткачтан шаурма алдым, һәм яр буена бардым. Һәм мин анда үзебезнең шаурманы мактадым инде. Ул шундый зур, ул шундый соуслы. Шул соуска бәйләнде инде дә. Син шул соуслы дип әйтәсең. Ну, чынлап та төрек милләрендә шаурмаларында мин Төркиядә чакта да күпме әйттем, моның соусы юк. Алар сиңа катып беткән теге кыры, нигә җәймәгә тураклыйлар, кыры тавык ите, теге әйләндерелгән, әле майда юганда. Инде кыры беткән теге һавада әйләнә. Шуны тураклыйлар, аннарысын теге кыяр пешеп беткән. Тузланган кыяр, 1-2 кисәк помидор, алары да инде теге ярым. Кебестә бар иде, монда юк иде бугай. Кебестә юк икән. Бер нәрсәсе дә юк. Һәм сиңа сорасаң тыгып бирәләр инде фри. Бу дөрүмәйме? Дөрүмәй. Просто түрәләр инде шул. Түрәләр дә мен абзый дип тоттыралар. Аның içinde бер нинди соусы да юк, суы да юк, бер нәрсәсе юк. Аларның исәпләнгән, син ул әйберне, ул шаурманы ашыйсың, айран белән чыгып ашыйсың. Шуңа исәпләнгән. Бәлки солыптыр да içinde. Белмим, салып ишүчеләрне күргән юк. Яки айран белән, яки алар яраталар бер спрайт белән, фанта белән, кола белән ашарга. Һәм алар өчен бу норма. Ләкин безнең өчен бу норма түгел. Без күргән шаурманың шундый нык сусыл булуына. Хәтта без аны бер нәрсәсез әйме, үзеңне айрымада тотып ашый алабыз теләсә кайчан, хәтта җәйге шилләдә дә сусыз. Менә минем тәҗрибәгә килгәндә, мин гел Казанда яратайдым тавык дигән безнең анда кафе бар, төрек кафесы санала инде. Ресторанмы, кафеме инде, хәзер хәтерләмим. Һәм анда бик тәмле тавык шашлыгы ясыйлар. Бик тәмле. Соусы да тора, аның янәшәсендә 2 төрле соус алырга мөмкин. Һәм белмим, ул менә шундый кыздырылган да, аның бөтен тәмләткече дә үз урынында, янына дөге дә куярга мөмкин инде, шундый лавашы да тора. Исемә төште, үземә сулар килде. Һәм без Төркиягә бардык. Мин инде шундый өмет белән мондагы бөтен кафеларда да менә шундый тавыкстагы кебек шашлыклар саталар дип, тавык шиш, төн җирдә шулай йөрисең, аласың. Ул һәм сиңа шишәе, ул бик ачы, ул бик тәмләткечле. Бу бөтен җирдә ачы түгел, аны кайбер җирдә генә ачылы дип нитеп саталар. Ну, без бит ачысызны алдык. Анда 2 вариант. Конкретно әйттек, алар сорадылар бит, ачылымы, ачысызмы? Ачысыз диде инде без әйме үзебезчә. Окей, яра, тамам, аңладым диде. Китерделәр безгә ачысызны. Ачысыз ачы тавык шише. Ну, син аны ашадың. Авызым ян, юк, мин аны ашадым. Юк, ул нормально керә ул. Ул чыкмый. Ну, сен ашадың, син бит авызың янып беттең. Минем ашыйсым килгәнгә ашадым мин аны. Менә теге темага кайткандаймы, ашыйсың килгәндә ашыйсың икән ул анда дип. Биректә шетелдә һәм сиңа менә каршы әйбер әйтәм. Мин бер тапкыр ашадым дисең, ул шаурманы әйме Төркиядә. Мин аны бүтән бер кашанда ашыйсы килми дисең. Төркиядә яшәсәң бер ярты ел әйме, син рәхәтләндереп ашый башлаячаксың, айран белән үзләре кебек. Аларга яраклашасың инде ул. Ләкин синең бер нинди мәхәббәт хисең барлыкка килми анда ризыкка. Син барыбер үзеңне мәҗбүр итеп ашыйсың аны. Һәм гарык булып бетәсең, мин дә Төркиядә яшәгәндә ул ризыкларның гарык булып беттем. Коры шаурма һәм
бүтінісі бір тәмдегі қолған ризықлар. Ол тегі нут болсынмы, фасоль болсынмы, бәрәңге, анарсын итлері, шул тегі бәрәңге білән бірге Бір түрлі тәмлеткішлер қушылған айы. бүтінісі міне. Әйтесеңле яфракларын бүтінісі бір тегіс кескен кебек. Сөзің айна ол тегі тәмлеткішлердің көп болуы, ол ит бұзылмасын ішінде қушыладыр енді. Шуладыр? Но бит инде Менә минем Хиндистанға барасым килә, анда да шундай тәмлеткечле бит инде, анда да шул ситуация. Бәлки начаррактыр да. Шаррактар білмеймін. Ну, неде Өзбекстанда бит инде видеолар қараймын теге ютубта эме күрсәтәләр. Менә шундый тәмле, шундый сусал тегеләй булай. Никтер миңа бераз бөгештергәләр кебек булыр. Мактыйлар артык. Бер көнне сөйләдем бит әле, Мөнир абый исемле таксист белән сөйләштек дип. Аның малае командировкада булган Ташкентта, ялгышмасам. Һәм инде анда зарланып кайткан инде, как всегда безнең татарлар зарланып йөриләр читергә барып. Ошарга бер юк, анда туң майда гел пешерәләр диенде. Менә ул шулай әйтә инде, менә аның фикерен буенча. Майлы диеп кайткан, артык майлы. Авыр шулай ук. Менә ул сарык ите дә бик майлы, авыр. Менә шул ук мәсьәләме? Менә әгәр үзбәкләр монда пешерәләр икән үзләренең милли ризыкларын, алар мөгаен туң майда түгел, безнеңчә пешерәләр иде. Гади майда. Үзләрен бераз үзгәртерләр. Төрекләр монда син әйтәсеңме тавыксты алайым дип бик тәмле иде дип. Без тагын каядыр барган идек теге аска төшүп китте бит. Менә шул инде. Шулмы? Аларда бит инде пиде алды ғой, нәрсә алды инде үзе. Пиде түгел менә шулны. Мин сиңа шунда әйттем беренче тапкыр. Буларның ризыклары, мондагы төрк кафесының ризыклары Төркиягә бер катышы юк дидем. Бу безнең ризык дидем. Бу безнеңчә пешерелгән төрк ризыгы дидем мин сиңа. Мин инде ул вакытта синең белән бәхәсләшергә теләгән идем, ләкин мин сиңа әйттем, Төркиягә барып Төркиягә баргачтан карарсың дидем. Һәм шуңа күрә менә мондагы ниләргә кергәч әймәтеге кафеларга, үзбәк кафесеме, ул кыргызмы, казакмы, теге кешеләр алданмасын дигәндәй. Сез менә барып карагыз, кыргызларның үзенә һәм кыргызларның үзләреннән ашап карагыз. Шуннан соң гына белә аласыз инде дигәндәй. Һәм Төркиянең үзенә барып ашап карарга кирәк аларның ризыкларын. Ләкин менә без Адана дигәндә булдык, ул туристик урында урнашкан идеме? Һәм шуңа күрә мөгаен ул бик теге күп халык йөри торган урын инде ул, бик туристик дип. Менә анда бит тәмле иде. Бурсан искелешен. Менә анда тәмле иде. Карарга кирәк. Алар бәлки гарәптер. Бәлки гарәптер. Чөнки тагын бер кызык әйбер сөйлим мин Истанбулда мин бер генә урын таба алдым. Булимини безнеңчә ясалган шаурмалы. Шундый шаурма пешерә торган урын. Ул Фатих мәчете кырыенда шунда бер торгына бер урам бар инде. Һәм шунда бер җирдә пешерәләр иде ул мине. Ул ресторан иде бу. Ул шаурманы пешермәләр, бүтән әйбердә пешерәләр. Һәм аның хуҗалары гарәпләр, төрк түгел. Мин алар белән сөйләштем, алар мине аңламады. Мин алар белән төркчә сөйләштем, алар мине аңламады әйттем. Не сөйләсәң? Татарча сөйләшергә идең. Бүтән нормаль кеше аңлый әйтәм, сезгә әйтәм. Не русский что ли? Көчкә аңлатып жасадылар булар миңа шаурма. Мин шунда аңымны югалтып тәгәрәп китә яздым инде. Һәм шунда бер ике тапкыр бардым әле мин. Но проблемасы нәрсәдә иде? Ул бик еракта иде ул. Фатих мәчете. Анда теге гади генә метробус белән дә барып җитеп булмый. Анда төшәргә кирәк. Яки автобус белән барасың, аннан соң әллә кая. Яки җәяү барасың 2-3 километр. Шул гына туктатты мине шунда шаурма ашап ятып. Шул менә. Шул. Димәк, әгәр дә безгә ниндидер бер каты гына эш эшләп атырга кирәк икән, без бәле шашыбыз да. Юк, җатып юк. Яки эш эшләп атырга кирәк әйме, яки ниндидер бик каты физик эштән соң киресенчә безгә ул кешеләрне тиз арада кайтарырга кирәк икән, шул вакытта да безгә бәлеш ярдәм итәргә мөмкин. Әгәр дә инде без көне буе Таратып ятабыз икән. Ятабыз икән, карабызай белән кәтлиттә бара. Идеаль, менә һәр минем кем икәнне белегез инде. Гомер буе идеаллек карабызай белән кәтлиттә. Мин һәр беләсезме, мин кәтлитне һәр бит инде мин специалист бит инде мин. Специалист. Профессионал түгел. Специалист. Мин анда һәр элек ничек нитәем, гади генә ашыйдым кәтлитне. Аннан соң өсти башладым, өстенә майонез. Аннан майонез туйдырды да мин өсти башладым аның өстенә кетчуп. Аннан соң суда туйдырдым, әйтәм майонезга кире кайтырга кирәк. Ну майонезны туйдырды бит инде. Һәр өстенә мин аны куя башладым. Сырны тыгасың дигән теге микроволновкага агып төшә шулай матур булып. Ләкин бер проблемасы ул теге кискәндә киселми, тартыла. Лайтыр бижәнең нидек бит. Җибек кебек.
Анысы проблема. Анарысы мен көштім майонез белән кетчупны бутауга. Менә миңа дисә шунардан килә дә инде ул менә бу гурманнарның ресторанга барып, менә шуны әйбергә аны 20 мең акча түләүләре. Кешегә нәрсәләр җитми. Но минем очракта ул миңа җитми башлый. Нигә? Чөнки мин көн сайын шул 1 евроны ашыйм. Тегеләр әйме? Дөрес түгел. Элек шулай ашыйдым. Яра, бик яхшы тукланам мин, Аллага шөкер, күз тимәсен. Калган кешеләргә җитми ниләр, улан тегене дә ашап караган, моны да ашап караган. Бусы да ниткән туйдырып бетергән. Шуңа күрә ул риза 20 меңгәме, 100 меңгәме менә шуны хәтле бер чеметик әйбер алып татып карарга. Менә ресторанга кешеләр йөриләр, шундый рестораннарга. Төрле ресторан бар. Менә шундый Сүзеңайны хәзер менә шул молекулярная кухня дигән әйбер дә популярлашып китте. Күрдем инде. Әйе. Анда алалар бер тәтәгәйме? Шешекне алалар да шуның теге içindәге ниләрен, пестикларын алалар да пинцет белән сыгалар суын, шулай иттереп җыялар ничектер әйме? Аннан соң суыртып алалар, 2 тамчы тамазалар, шулай иттереп шулмы? Алар да булырга мөмкин. Һәм гомумән теге сочетать несочетаемые дигән кебек инде. Шул кысты бу инде, әлеге дә бая. Элек мәсәлән менә бу Халжа ит. гавайская пиццада мөгаен шул молекуляр кухняның бер ние булмадымы икән? Ну ананас белән тавыкны белмим. Хәзер безнең өчен норма кайчандыр бәлки шундый бер Миңа дисә 40 еллык булгандыр. шул нидән килә инде бу кешеләрнең риза булмауларыннан минем кебек. Яңалык кирәк кешегә. Яңалык кирәк. Мин бит инде моны һәр 10 ел ашыйм бит инде бу тавыкны әйдә Ананас белән ашап таштырып карыйк әле, әйдә ананас тыгыйк, әйдә бал сылыйк, вареньега чумырып алыйк әзгенә. Нәрсә килеп чыгар икән? Килеп чыга да ашый бит. Кысты бургерлар да шулар бит инде менә. Кысты буй туйдырган кешеләрне гөлбәрәңге белән. Әйе, классикада бар менә кысты бургер. Менә мин нәрсә саташып шул кысты бургерны алдым бит инде. Ну, син бик дөрес әйберен алмагансың, бик дөрес соусын алмагансың. Анда тәмлерекләр дә бар иде. Булгандыр. Ну, нәрсәгә бу бит инде аның булу факты әйме менә шундый төр кыстыбыйның булу факты. Нәрсәләр аңлата бит инде. Димәк, кемгәдер ул ошый. Аны ясыйлар икән. Димәк, ул кемгәдер ошый. Ул бит менюда бар бит инде. Әйе. Ул менюда булмаса, бер кемгә дә ошамаса, бер кем алмаса. Син карыйсыңмы? Менә аласың нәрсәдер аның составын. Вакыт булса, карыйм. Менә теге сәяхәтләр вакытында вакыт бераз кысынкырак булса, мин шама белән генә карыйм, әйме шундый әйбер. Мин исемен укыйм аның. Әйе. Исемен укыйм, аның бит кайбер менюда ул бит язылмый. Içində нәрсә барлыгы. Исемен карыйсың, ә миңа шул дисең. Алар сиңа бирә шуны. Осында шәп китәсең, шунда ашамыйсың бит инде. Кыскасы, әгәр дә сез соры китә ошамыйсыз икән, Төркиягә кафеларда анда кебаб, по-турецки дигәннәрне алмаска тырышыгыз. Нигә? Алар гадәттә соры китә кушалар. По-турецки булса соры китә кушылган була. Шулай. Әйе, Бездә. бездә. Төркиядә ул нормасын ала кебек. Яки 3 төрле ит тә кушылырга мөмкин. Анда сүзең айыннан. Сыер ите, соры ите, тавык ите. Без не алган ик бугаймы? Балык кебаб. Бал кебаб алдык. Әйе. Ошарлык түгел. Ну, ярый инде. Ярый инде аштан катсаң, аш булсаң ярый. Ә булай бит не булсаң да тук булсаң дигәндәй, гадәти халәтеңдә булсаң, мин ашамасам. Киттек ошарга. Ашара киттек. 5 тулды. 5 тула 5 минуттан җәмәгать шуның белән шундый хәлләр. Без һәр бер кая барып, татар халык ашлары алып ашый торган булабыз. Бу видеога лайк куегыз, әйме? Бик күп комментарий калдырыгыз. Көтәбез сездән, бигрәк тә мине сүксәгез була. Хатынга тимәгез, мине нитегез монда. Сез минем каналда дигез. Сез минем каналда шуңа күрә мине пырылдатыгыз, әйме? Бу видеоны дусларыгызга җибәрегез, алар да карасын. Мөгаен бу видеоның нарсын без бер телеграмгамы, бер кая куярбыз инде. Һич шексез. Кире алмаучыларга YouTube'га. Шуның белән шундый хәлләр җәмәгать. Караганыгыз өчен рәхмәт һәм киләсе очрашуларга кадәр. Һәм бүтән темалар да бар әле безнең, әйме? Ничәннән 5-6 Безгә тема. экспертлар кирәкме? Без үзебез эксперт монда. 5-6 тема бар, әйме? 5-6 тема менә әгәр бусы бик яхшы үтсә, бик яхшы кирип китсә, аларны да шулай ук сөйләшеп чыгачакбыз әле Алла теләсә. Всё. Кайда ашыйбыз?